Жир өстенә жылы көзге яңгыр ява. Безнең бүген шатланыр өчен олы сөенечебез бар. Яңа Зимница авылында гомер кичерүче Рәхинә Рәшит кызы Забированың матур туган көне. Шул сәбәпле бар якыннары бергә җыелып, әнисе Разия Усмановна, сеңлесе Асия, энесе Ринат гаиләләре белән, Электросталь шәһәреннән апасы Рәшидә, Яңа Зимницадан апалары Хадиша, Расимә гаиләләре белән, Иске Мастактан җизнәсе Рөстәм гаиләсе белән, Сызраннан Ирек һәм Рушан гаиләләре белән, Талиятидан Илмира һәм Иршад гаиләләре белән, Иске Кулаткадан Мәрьям гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Кеше гомеренең никадәр сузылачагын һәм язмышның нинди булачагын берәү дә белми. Менә безнең кадерле кешебез дә бар авырлыкларны җиңәргә тырышып, бер генә дә зарланмыйча алыга таба карап атлый. Аның нык хылкына без сокланабыз. Әниебез, апабыз янәшәсендә терәге һәм юанышы, сөенече дә булып яшәгән апабызны бүген котлар өчен җир шарының иң җылы теләкләрен генә юллыйсыбыз килә. Йөзең һәр вакыт ачык, якты, күңелең киң. Кайчан гына керсәң дә, урының түрдә булып, сезнең тарафтан кадер-хөрмәт тыйып, кунак булып китәсең. Шифалы кулларың гына түгел, сүзләрең, киңәшләрең белән күңелне юатасың. Сабыр һәм мәрхәмәтле дә, зирәк тә син. Һәркем өчен җан атып, һәр вакытта ярдәм кулы сузарга әзер, мәрхәмәтле туганыбыз син. Шын күңелдән сине матур туган көнең белән котлап, иң беренче чиратта саулык телибез. Чөнки саулык ул иң зур байлык. Калганын Аллаһ Тәгалә үзе җиткереп бирәчәк. Акылың аек, иманың нык булып, олы картлыкка кадәр матур гына барып ирешсә идең. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, шитләр генә безне шит итә. Бер-береңә терәк, кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Хөрмәтле Рәхинә Рәшитовна, туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган матур җырны да кабул итеп алыгыз. Яшәргә язган икән. Бу гомер дигәннәре арбасы да шанасы, ныграк итеп тотынасы, шабасы да шабасы. Бу гомер дигәннәре арбасы да шанасы, ныграк итеп тотынасы,
Orası da şobası